Булган хәл. Сезнең кызганыч язмаларны укыйм да, гел үземнекен күз алдына китереп елыйм. Бигрәк тә авыру бала тәрбияләүче әти-әниләр турындагылары йөрәккә тия. Минем кызым алай гарип тә түгел иде түгелен. Шулай да без яшьлек күп тапкырлар больницаларда ятып дәваландык. Врачлар әле бер, әле икенче диагноз куйдылар. Еш кына мәктәптән китеп больницаларда укыйдык. Кызым шулай татар телен бөтенләй оныта да язды. Инде 8нче сыйныфларда дәваланулары сирәгәйде. Еш кына кызы начар икән. Авыру инде. Аңардан тулы кеше булмас дигән сүзләрне ишетергә туры килде. Әнкәй йөрәге телгәләнсә дә, яхшыга өметләнде. Кызым 9нчы сыйныфны тамамлап, медицина хезмәткәре булырга теләвен әйтте. Үзебезнең күрше районда училищега укырга керде. Бер курс укыгач, үзебезнең авылда үзеннән 2 яшькә олырак егет артыннан йөри башлады. Йөри дисәм дөрес тә булмас. Теге егет берничә тапкыр килгәләде. Безнең кыз чыгып керә иде. Шулай берсендә керде дә, әни, Илфат исеме башка. Шундый әйбәт инде. Миңа ул бик охшый. Үзе ягымлы, үзе ярдәмчел. Миңа артык күп йөрергә ярамавын да белә. Гел хәлең ничек? Кыен түгелме дип кенә тора. Мин авырганга дип уйлыйм диде. Үзенең күзләрендә ут яна, Илфатны ошата дип аңладым. Шулай бер күпмедән соң иртә белән мин эшкә, кызым укырга барырга чыктык. Тукталышта теге егетнең әнисе басып тора. Без гадәттә тиз-тиз җәяү атлыйбыз. Бу хатын сирәк кенә автобуска чыга. Ире кайвакыт илтә алмый иде шунда бугай. Бер дә дәшми үтеп китеп булмый бит. Танып булса да чамалыйм кем икәнен. Бу юлы да исенләштек тә ул китеп барырга теләде. Бу бер заман безгә икәүләшеп минем малай башын бәйләргә телисезме? Мин улымны гарипкә өйләндерер өчен үстермәдем. Беләм, кызымны ирле итеп булышам дип, алар арасына кысылып ятырга уйлаганыгызны да. Малай башын катырып йөрмә. Син кызый үзеңә тиң кеше тап. Ул сиңа тиң түгел. Мин барыбер очрашырга рөхсәт итмәячәкмен диде. Мин ни әйтергә дә белмәдем. Кызым ел буе шыңшып елап барды. Әллә нәрсә тәмам авырсынды. Аннан эшемә алып бардым. Шунда ятып торды. Тәмам шул сүзләрдән соң сүрелә башлады. Теге егет 1-2 килде, аннан мин чыгып әйттем. Сез очраша алмыйсыз. Мин дә каршы. Синең әниң нәрдә дидем. Миңа ул үзе әйтсен диде бу миңа. Кызым чыгып башка килмәскә кушты. Аннан кыз бу егетнең никах укытканын ишеттек. Хәлле генә кешенең кызларын алган булып чыкты. Шул көнне кызым елаганны белсәгез, үләм дип торам. Аннан тагын авыру кузгалды. Тагын больница юлларын таптадык. 2 елдан соң күрше район егете белән очраша башлады. Мин шунда аңа әйттем. Улым, әгәр дә охшатып бетмәсәң, йөрмә дидем. Икенче көнне әтисе белән әнисе сорарга килделәр. Мин барысын да әйттем, сөйләдем. Дәваланып торабыз дидем. Инде менә 5 ел матур яшиләр. Кызым да бер нинди авыру булган кебек түгел. 2 бала тапты, сау исәннәр. Курыктым инде балага узгач. Теге егете районнан бер бик матур кыз белән яши иде. Берсендә безгә килгән. Минем әни сезне рәнҗетте. Мин ничә ел инде күңелемә тынгылык ала алмыйм. Гафу ит, дигән кызым янына килеп. Аннан яшьле күзләре белән кызыма карап торган. Син беләсеңме? Минем кызым да исән сау түгел. Аякларында авыру, бик сызлана. Больницада йөрмәгән көнебез юк. Әнисе бик җөнсез. Китәм, әти-әни өчен мин бер генә дип гел йөрәккә тия дип сөйләгән. Аннан ишеттем. Тәки баласын иргә калдырып, каядыр китеп барган икән. Менә шулай дуслар. Тормыш ул бумеранг. Әйләнә дә кире кайта. Кешеләрне рәнҗетмәгез дуслар. Авыру кеше ул булай да кимсенеп яши. Ходай барыбызга да исәнлек бирсен.